Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Яман шиш белән авыру шәһәрдәшләргә мәгълүмати ярдәм күрсәтәләр. Пациентлар мәктәбенең чираттагы утырышы узды. Ял иткән арада 9 яшьлек бала җитди җәрәхәтләнә. Полиция хезмәткәрләре җәйге ялда сак булырга кисәтә. 7000 укучы өчен соңгы кыңгырау шылтырады. Балалар мәктәпне нинди кәеф белән тәмамлады? Чаллыда онкология белән авыручылар онколог, юрист, психолог киңәшләрен тыңлый ала. Бүген икенче сулыш дигән онкология белән авыручыларга һәм аларның якыннарына булышлык үзәгендә пациент мәктәбе узды. Һәр айның дүшәмбесендә пациентлар 27-нче комплекста очраша. Бакча сезоны башлану сәбәпле пациентлар саны кимегән, әмма көндәлек мәшәкатьләргә карамастан шәһәрдәшләр бу чара өчен вакыт табарга тырыша. Кайберәүләр бирегә 4-5 еллап йөри. Халык күп йөри монда занятиялар күп. Теге рәсем ясаучылар килә. Без монда төрле эшләр белән шөгыльләнәбез. Кул эшләрен эшләйбез, расслабляция, арт-терапия үткәрәбез, физкультура, барысында йогаларга чакырабыз монда. Иранабыз, йөрибез. У нас есть свои и психологи, есть свои врачи, арт-терапевты, есть юрист, есть пенсионного представителя фонда, понимаете? Мы от многих проблем освобождаемся и решаем все проблемы здесь. Мы действительно одна семья. Пациентлар мәктәбенә авырулар гына түгел, аларның якыннары да килә, биредә борчыган сорауларга җавап табып була. У родственников свои вопросы. Получение ли каких-то средств ухода, получение ли помочь лекарства. Наш юрист очень много решает вопросов вот именно получения лекарства бесплатного. Есть загвоздки, к сожалению, есть вопросы в сроках получения лекарства. Дәвалануның нәтиҗәсе күп очракта пациентның үзеннән тора ди табиблар. Наш настрой, наша голова, наше бессознательное, или как у нас называют, подсознание, оно определяет все, и исход лечения, и все. Врачи сделали свое дело, сделали операцию, провели терапию, и сейчас человек, его очередь, он берет на себя ответственность за свое излечение. Мондый проект бары тик Чаллыда гына бар, барлык дәресләр бушлай. Теләге булганнар Яңа шәһәр 27-04 адресы буенча мөрәҗәгать итә ала. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Зират юлларына төзекләндерү июньдә тәмамланачак. Биредәге юлларга 20 елдан артык ремонт ясалмаган. Быел Чаллыда М7 федераль трассасыннан башлап зиратның мөселман өлешенә кадәрге участоктагы асфальтны алыштырачаклар, бордюрлар куелачак. Бу 2 чакрымга якын юл автомобиль юллары муниципаль предприятиесе эшләрне июньдә тәмамларга ниятли. Узган ел шәһәр бюджетыннан бүлеп бирелгән 15 миллион сум акчага зират эчендәге юллар тәртипкә китерелгән. Шәршәмбе кичке 7-ләр тирәсендә 9 яшьлек малай энтузиастлары бульварында 5 литрлык квас шешәсе аркасында җәрәхәтләнә. Башта ул аны типкәләп йөртә, аннары шешә белән асфальтка суга. Мондый бәрүләрдән соң эсседә газлар җыелган баллон шартлый. Малай куркудан читкә сикерә, әмма скульптурага бәрелеп аягына урттыра. Каникуллар якынлашуында исәпкә алып, полиция хезмәткәрләре әти-әниләргә балалары артыннан яхшырак күзәтергә кирәк ди. Нельзя не трогать опасные вещи, незнакомые, не то что опасные, незнакомые вещи, и родители должны предупреждать. Незнакомыми людьми нельзя уходить, с кем-то идти, незнакомых вещей не надо трогать. То есть дети должны играть. У нас очень много в городе детских площадок. 7000-гә якын шәһәрдәшебез өчен мәктәптә кыңгырау соңгы тапкыр чыңлады. Бүген Чаллы мәктәпләрендә 1800 бала 11-нче, 5000-гә якын 9-нчы сыйныфны тәмамлады. Алдаларны имтиханнар көтә. Нәкъ шул сәбәпле соңгы кыңгырау бәйрәме гадәттәгечә 25 майда түгел, бер көнгә алданрак үтте. Чыгарылыш сыйныф укучыларның йөзендә шатлык та, борчылу да, дәрес әзерләүдән котылсалар да, мәктәп белән матур хатирәләр бәйле. Укытучыларга да еллар буена белем биргән балаларны зур тормыш юлына чыгарып җибәрү дулкынландыргыч вакыйга. Сез бүген соңгы тапкыр безнең мәктәптә кыңгырау чыңлаганын ишетәсез.
шатлыклы, чөнки сез зур тормышка аяк басасыз. Имтиханнарыгызны яхшы гына тапшырып, теләгән укулыкларыгызга кереп, укырга язсын. Шалыдагы уку йортларында исә бюджетлы урыннар булуга карамастан 11-нче сыйныфны тәмамлаучыларның күбесе икенче зур шәһәрләргә китәргә планлаштыра. 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар арасында азлары гына мәктәптә укуын дәвам итәргә тели. Иртәгә 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар чит телләре буенча беренче төп имтихан тапшырачак. 28 майда 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар өчен бердәм дәүләт имтиханнары башланачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шәһәрдә халыкара балаларны яклау көне уңайнан бәйрәм чаралары оештырыла. 1 июнь көне 12 сәгатьтән кичке 5-кә кадәр Җиңү паркының зур сәхнәсендә Капитошка балалар бәйрәме үткәреләчәк. Чара программасына конкурслар, турнирлар, бүләк тапшыру тантанасы кергән. Парк территориясендә сәламәтлек саклау, мәгариф, спорт өлкәсендә бушлай консультация зоналары һәм балалар мәйданчыклары эшләячәк. Балалар табиблары, ортопед, аллерголог, психолог, педиатр, травматолог, отоларинголог һәм башкалар кабул итәчәк. Шәһәребездә иң күп китап укучыларны бүләкләделәр. Чаллыда китапханәләр көне уңайнан «Читающий Челны» исемле әдәби марафон узды. Әлеге марафон шәһәрнең Тинчурин, Киреселидзе һәм энтузиастлар бульварында үтте. Барлык мәгълүматны интернет аша табу була торган заманда китаплар кирәкме? Бу сорауга җавапны Мәрьям Фәйрушин эзләде. Хотел съесть пирожок. Сказочку ты знаешь ведь? Кто же это был? Молодцы, медведь. Кәрим Тинчурин бульварына нәни укучылар җыелды. Тылсымлы геройлар белән бергә кызыклы әкият дөньясына сәяхәт кылдылар. Мәгълүмати технологиялар заманында да китапның дәрәҗәсе кимемеди, чараны оештыручылар. Китапханәчеләрне чын күңелдән мин һөнәри бәйрәмнәр белән котлыйсым килә. Бүген инде кояш та чыккан иде, кояш, кошлар да сайрый. Җил дә безгә кушылган кебек. Биредә бу кроссинг зонасы оештырылган, теләгән һәркем укыган китабын икенчегә алмаштыра ала. Мин китапларны укырга яратам, китапханәгә йөрим. Китапның мөһимлеген ассызыклап Ләйсән әдәби берләшмәсе әгъзасы, язучы Рушания Гыйләҗева үзе иҗат иткән шигырен укып китте. Китапханәче, горур, бөек шәхес, балаларга өләшә белем, китап тылсымчысы, ватанында яшәтүче үз туган телен. Мәрьям Фәйрушин, Динар Солтанов, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 10-нчы көне Чаллыда сәхәр ашау 1 сәгать 2 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 52 минутта башлана. Рамазан айына туклануга багышланган хәдистә берничә файдалы тәкъдим бар. Беренчесе, башта ашарга, аннары эчәргә кирәк. Ашаганда күп эчмәскә, ашказаны согын сыйклатмаска, ризык кулланып 40-60 минут узгач кына эчәргә. Икенчесе, сәхәр вакытында азыкны куллану, өченчесе көндез йоклап алырга. Сәгать 1 белән 4 арасында 20-40 минут һәм аннан күбрәк ширим итәргә. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән бүгенгә сау булашам, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Сенсация! В Медиамаркт акция «Возьми 3, оплати 2» на все товары. Смартфоны, телевизоры, ноутбуки, крупная и мелкая бытовая техника. Медиамаркт. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Ночь науки возвращается в набережные Челны. Мы докажем, что наука — это интересно. Интерактивные площадки, научные опыты, лекции от ведущих профессоров вуза. 14 июня с 18:00 до 22:00. Инженеринговый центр КФУ. 0+. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.